Татар алфавиты. А. Алма. Әтәч. Б. Бака. В. Вертолет. Г. Гөмбә. Д. Дөя. Е. Елан. Ж. Жираф. Ж. Җиләк. З. Зебра. И. Ишәк. Кыскай. Йозак. К. Кыяр. Л. Лимон. М. Миләш. Н. Нарат. Ң. Яңгыр. О. Он. Өстәл. П. Пошый. Р. Рәссам. С. Суган. Т. Ташбака. У. Урындык. Ү. Үрдәк. Ф. Фил. Х. Хат. Х. Һәйкәл. Ц. Цирк. Щ. Чана. Ш. Шикәр. Ща. Щетка. Калынлык билгесе. А. Ылыс. Нечкәлек билгесе. Энә. Ю. Юлбарыс. Я. Ябалак.